Бәйрәм шагыйрьнең туган авылы Түрештә башланды. Кунакларны район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Харрас чишмәсе суын авыз иткәч, шагыйрьне искә алып, аның каберенә чәчәкләр салдылар. Тагын җыелдык Харрасның чишмәсе янына. Аның рухы районнан да, Түрештән дә, безнең милләттән дә китә торган түгел. Искиткеч шагыйрь. Һәм менә аның исеменнән дә шушы фестивальнең үткәрелүе бу бик зур шара. Татар халкының иң күренекле шагыйрьләреннән берсе булган Харрас Әюп, чыннан да аны турында нәрсә әйтәсе килә. Улуг шәхес булып танылдылар, акладылар авыл өметін. Татарымның бүген горурлыгы зәңгәр күзле Түреш егете. Шораның икенче өлеше Иске Карамалы мәдәният йортында дәвам итте. Фестивальне легендар шагыйрь, мәхәббәт җырчысы Харрас Әюпның исемен мәңгеләштерү максатында Гөлназ Шәмси уйлап тапкан. Быел 150 кеше имза җыеп, Мөслимдәге берәр урамга яки район үзәк китапханәсенә шагыйрь исемен бирергә дигән тәкъдимне дә район башлыгына җиткерделәр. Безнең җирлектә дә горурлыгыбыз булган язучыларыбыз, якташларыбыз бар. Харрас Әюп, Наил Әюп, Мәмҗәхит абый, Әхмәтҗановлар. Без инде алар белән чиксез горурланабыз. Инде менә бүген Харрас Әюпов хөрмәтенә шушы үткәрелүче чарада инде менә шушы безнең якташларыбызның горурлыгын тагын да арттыра. 2 ел рәттән фестивальдә 18 яше тулган һәркем катнаша алды. Моңа кадәр 50ләп конкурсант булса, быел бәйгедә китаплары дөнья күргән, шигырь дөньясына танылган 15 кеше көч сынашты. Шагыйрь бәйгесенә Харрас Әюпның бердән-бер сеңлесе Әлфия апа да килгән иде. Бик сөенеп килдем мондай фестивальгә катнашуыма. Үземнең 2020 елда китабым чыкты. Беренче күләмле китабым, аңа кадәр сайланма әсәрләрдә 3 җыентыкта инде минем шигырьләрем басылган иде. Соңгы елларда татар әдәбиятына яңа көчләр килү турында кайгыртабыз. Олар арасында бик кызыклы шәхесләр булырга мөмкин бит. Аларны ничектер барларга иде, якты дөньяга чыгарырга иде дигән фикер белән яшибез. Безнең Карамалда китапханә мөдире Гөлназ Шәмси башлап йөрүе белән менә шундый фестиваль инде 3нче ел үткәрелә. Димәк, инде бу традиция кирип бара. Мөслимләр белән бергә бу көнне Октаныш, Сорман, Әлмәт, Минзәлә районнарының каләм тибрәтүчеләре дә иҗат җимешләре белән таныштырды. Мәртәбәле жюри составында язучы Факил Сафин, шагыйрәләр Миңзифа Әхмәтшина, Лилия Садриева булды. Бәйгедә беренче урынны Сорманнан Зөлфия Шарипова алды, икенче урынга Лилия Шәймиева лаек булды. Сорманнан Әшрәф Зарипов өченче урынны яулады. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.